Алтын каләм балалар, яшүсмерләр һәм яшьләр матбугаты фестивале 23 июльдән 27 июльгә кадәр Идел яшьләр үзәге базасында була. Быел яшь журналистлар бәйгесе 26-нчы тапкыр үткәрелә. Аның нинди шартларда уздырылуы турында Алтын каләм фестиваленә багышланган матбугат конференциясендә хәбәр ителде. Фестиваль 8 юнәлеш буенча эш алып барырга җыена. Басма матбугат, татар һәм рус телләрендә, телевидение, видеоблогинг, радио, подкаст, дизайн һәм версткалау. Шулай ук SMM. Традиция буенча фестивальнең төп җиңүчеләре Гран-при ияләре Татарстан Республикасы бюджетыннан президент Рөстәм Миңнеханов карары белән бүлеп бирелгән грант акчасына журналистика юнәлеше буенча Казан Федераль университетында уку мөмкинлеге ала. Кемдер бәлки беренче тапкыр катнаша торгандыр. Сезнең өчен аеруча шатланабыз, чөнки сез үзегез дә белмисез нинди инде уңышка сез ирешкәнсез. Шуңа күрә актив булыгыз, сораулар бирегез. 7 көн үтә дә китә. Менә шул 7 көн сезнең өчен бик сыйфатлы, кызыклы булсын. Иң беренче чиратта Алтын каләм фестивале миңа тумбаның менә шушы ягында да, аннан соң менә шушы ягында да утыру мөмкинлеген бирде. Ягъни мин кайчандыр гади бер катнашучы каләмче идем. Аннан соң гран-при иясе, аннан соң журфак студенты, хәзер инде менә дипломлы журналист. Аннан соң эшем дә бар дигәндәй. Һәм менә булар барысы да шушы Алтын каләм фестивале аркасында дип әйтергә телим. Менә быел оештыру комитетына чакырдылар. Шулай ук фестивальнең ышанышы өчен бик зур рәхмәт әйтәсем килә.